тапшыруны дәвам итәбез һәм алыга таба Иске Кулатка бистәсеннән килгән котлау хатын укып китәбез. 16 март көнне безнең өчен аеруча көтеп алынган гаять шатлыклы көн. Чөнки нәкъ бу көнне минем якын кешем, бер туган абыем, Расим Шакир улы һәм Сания Шәйхи кызы Улюкаевлар гаиләсендә икенче балалары булып Ирфан Расим улы Улюкаев туган дип башлаган үз язмасын бер туган сеңлегез Сария Расимовна, кызы Лилия, кияве Рөстәм, аныклары Амина һәм Мәрьям, Казан шәһәреннән улы Ленар. Сөекле абыем кечкенәдән үк бик эшчән, тыйнак, шул ук вакытта шук бала булып үсә. Мәктәптә бик тырышып укый. Гел яхшы билгеләргә генә тәмамлый. Аннары Ульяновск шәһәренең төзелеш техникумында мастер-прораб буларак һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч армия сафларына барып, илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп кайта һәм милиция эчке эшләр бүлегендә хезмәт юлын башлый. Шул чорда яшьлек мәхәббәтен Наилә апабызны очратып, матур гаилә коралар. Чын ир-ат буларак ул беренчедән гаиләсен барлыкка китергәч, үз көче белән өен дә төзи башлый. Бәхетләре булып 2 кызлары туа. Мул тормышта, тату килеш, әкияттәгедәй бәхет татып яшәгәндә әлеге гаиләнең күген кара болыт каплый. Наилә апабыз якты дөнья белән хушлаша. Ирфан абыем олы кайгы кичерә. Сары сагыштан саргаймаска аңа балалар мәхәббәте ярдәм итә. Шуңа абыебыз да сабырлык кылып, алга карап яшәвен дәвам итте. Гомеренең шактый өлешен Мәскәүдә үткәрде. Көннәр узып, сизелмәде 60 яше килеп җитүе дә. Безнең өчен ул һаман да яшь, энергиясе ташып торган кеше кебек тоела. Никадәр генә үзенә авыр булса да, якыннарның кайгы-хәсрәтләре булса, абыем беренчеләрдән булып килеп җитә. Шуның өчен мең рәхмәт аңа. Ярдәмчеллегең сиңа меңләтә әҗер-саваплар белән кире кайтсын. Без синең белән горурланып яшибез һәм олы сөю белән яратабыз. Кадерле абыем, ихлас күңелдән сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез-шиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле туганнар бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, саклаучыбыз да, яклаучыбыз да. Мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә бер-беребезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыплар булсын. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән беребез. Син бит безгә бик кирәк. Җан тартмаса, кан тарта дип юкка гына әйтмиләр. Авыр чакта туган килә, ятлар ярдәм итмиләр. Туганнарсыз яшәп булмый. Һәр вакыт туган кирәк. Эшеңдә дә, ашыңда да туганың килә теләп. Дустыңа бай дуслар кирәк, бай дусты була терәк. Ә туганга бер җылы сүз, ачык йөз бары кирәк. Бер карында яралганбыз, бер ояда үскәнбез. Җаныбыз бер, каныбыз бер, төскә генә башка без. Туганнарның кадерен белеп, ярдәмләшеп яшик без. Хөрмәтле Ирфан Расимович, бер туганнар бу дөньяда булуы олы бәхет. Без сезгә киләчәктә дә бер-берегезгә кирәк һәм терәк булып яшәргә теләп калабыз. Алдагы җырны музыкаль бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шиксез бәхетле мин, бер туганым булса янымда. Олы ярдәм кулын сузып торган, мең-мең рәхмәт әйтәм абыйга. Синең кылган миңа мәрхәмәтең, мин онытмам гомергә. Бер туганнар булып горурланып, яшигәле абый гел бергә. Гомергә бер туганнар булып
Бәхеткә тулган йөрәгем. Сине булганда, абый җаныкаем, тынычланып тибә йөрәгем. Сине кылган миңа мәрхәмәтең, мин онытмам гомергә. Бер туганнар булып горурланып, яшигәле абый гел бергә. Сине кылган миңа мәрхәмәтең, мин онытмам гомергә. Бер туганнар булып горурланып, яшигәле абый гел бергә. Абый җаным, сиңа гына телим, челтерәп аккан чишмә сафлыгын. Исән-имин булып шатлык белән, тормышыңның телим.